198 хадис ан Анас ибн Малик قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يستقيم إيمان لا يستقيم إيمان عبدي حتى يستقيم قلبه ولا يستقيم قلبه حتى يستقيم لسانه ولا يدخل رجل الجنة لا يأمن جاره بوائقه. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм, Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, кешенең, ягъни кешенең йөрәге дөрес булмыйча, аның иманы дөрес булмас. Шулай кешенең теле дөрес булмыйча, аның йөрәге дөрес булмас. Һәм инде кешенең явызлыгыннан аның күршесе имин булмыйча, бу кеше җәннәткә кермәс. Бу кеше җәннәткә кермәс. Кешенең йөрәге ул барлык, ягъни йөрәге аның барлык гамәлләренең, барлык бөтенләй тормышының асылы булып тора. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, әгәр кешенең кешенең тәнендә бер кисәк бар диде. Йөрәк турында әйтте. Әгәр бу кисәк, шушы йөрәк дөрес булса, аның барлык әгъзалары да дөрес сау сәламәт булачак. Шуңа күрә кешенең йөрәге аның барлык әгъзалары белән бәйле. Шулай кешенең теле аның барлык әгъзалары белән бәйле. Кешенең йөрәге белән шулай ук аның теле бәйле. Шейх Абдуразак Шейх Абдуразак хафизахуллах бу хадисне бу хадискә тәфсир биргәндә мондый сүзләр әйтте. Кешенең теленә карап аның йөрәген белеп була иде. Чөнки кеше ничек кенә яшермәсен, син аның белән сөйләшкәндә аның йөрәгендә булган нәрсәләре барыбер шушы теле аркылы чыгачак. Шуңа күрә якынча кеше белән э, кыска гына вакыт сөйләшеп алганнан соң инде аның йөрәгендә ни бар икәнен белеп була. Чөнки яхшы, әгәр дә аның йөрәгендә яхшылык икән, аның йөрәгендә э, иман икән, аның теленнән дә яхшы сүзләр, иман сүзләре генә чыгачак. Ләкин кешенең йөрәге начар икән, кешенең йөрәге кабих икән, ничек кенә тырышмасын, бәрбер шушы йөрәгендә булган начарлык аның телендә чыгачак. Аның телендә чыгачак. Шулай ук тел, бу хәдистә тел килде, без башка хәдисләрдә алдык, әйттек, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм әйтте, иң җиңел гөнаһ кылу әгъзасы ул тел. Тел белән кеше бәләкәй гөнаһ та кыла ала, яхшы гөнаһ та, э, зур гөнаһ та кыла ала һәм шулай ук көферлек сүзләрен дә әйтә ала. Шушы теле белән нинди сүзләр әйтеп, гомумән бөтенләй диннән дә чыгып китә ала. Шуңа күрә телнең, кешенең теле исән икән, Теле яхшы икән, аның йөрәге дә яхшы булачак. Әгәр аның йөрәге яхшы икән, аның иманы да яхшы булачак, барлык башка гыйбадәтләре дә яхшы булачак. Һәм шулай бу хәдистә килде, әгәр кешенең явызлыгыннан аның күршесе имин түгел икән, бу кеше җәннәткә кермәячәк. Бу кеше җәннәткә кермәячәк, шуңа күрә күршегә яхшы мөнәсәбәттә булырга кирәк. Һәм инде бер үк күршегә ниндидер явызлык күрсәтү, ниндидер кыенсылык, кыен, э, кыенчылык, ниндидер яманлык күрсәтүдән сакланырга кирәк. Баракаллаһу фикум. Таиб.